Илнар, сен неше болды? 99. 106 тоқтап алабыз мы? Туктамыйбыз, егетлер, туктамыйбыз. Ижат дип кенә яшәп булмый, сәнгать дип кенә яшәп булмый, бераз тәнне гытырга кирәк. Һаман җыр да җыр сезнең. Туп-туры тып гәүдәне. Нәрсә бу? Төшенә башыңны. Өйрәнеп беткәннәр җырга гына. Уфтаныма гомберләр яз кебек үтәди. Махсус рәвештә җыелса, алар шул ук Махсус рәвештә юкка чыга. кызылык белән юкка чыгалар. Милиционер булырга хыяллана идек. Минем өчен мөһим тәннең мөмкинлекләрен арттыру. Another day is gone, I'm still all alone. Ишетәсезме, бүген безнең студияда Кариптә гитара шыңнары. Димәк, ерак араларны якын итеп, Башкортстаннан, Дөмәйдән Илнар Шәрәфетдинов килгән дигән сүз бу. Илнар Шәрәфетдинов үзенчәлекле тавыш иясе. Музыкаль белем генә түгел, параллель хокук белеме дә ала ул. Булганнан бар да була диләрме әле? Әле җитмәсә, урам гимнастикасының катлаулы күнегүләрен ясап, шаккатыра. Уникаль егет. Илнар абый, сезнең бу тормышта кемгәдер нәрсәдә исбатлыйсыгыз киләме? Сорауны алам итәгә. Нинди җитди сораулар бирәләр монда инде. Уш китмәле. Уш китмәле дип сезнең яклы сөйләшәләрендә. Син килеп киткәч, мин нидер яңа сүзләр ишетеп калам синнән гел. Уш китмәле. Кемгәдер нәрсәдер исбатлау ул мөһим түгел. Иң элек үз-үзеңә син исбатласаң, шул вакытта яхшы була. Үз-үзеңә нәрсә исбатлыйсың килә синең үзеңә? Нәрсә? Менә Син үз максатына ничектер бара торган кеше икәнен беләм мин, менә барыбер нәрсә шул исбатлар. максатны куеп, шуның өстендә эшләп, шул юнәлештә эш алып барып, менә шуны ирешә алсаң, бу исбатлы дип санарга буладыр да. Синең үзеңә ничектер сизәсеңме? Синең башкарып чыкканыңны ничектер аның син тәмен тоясыңмы? Менә син бу Илнар ул урам гимнастикасы белән шөгыльләнә. Менә синең үзең ничектер тәмен тоясыңмы? Менә син ничек нәрсәгә ирешкәчтен. Башта максат куясың, аны кайсы вакытта ирешәсең дә, һәм аны ничектер син сизмисең. Ул үзе шулай булып килеп чыккан кебек тоя башлый. Син аны менә үзеңнең хезмәтең нәтиҗәсендә ирешкәнеңне, үзеңә ничектер чынлап та исбатлыйсыңмы дигән. Менә һәр күнегүне өйрәнергә тотынганда, инде аны максат итеп куясың. Бу күнегүне эшләргә өйрәнергә кирәк дип. Һәм инде шул күнегүне эшләргә өйрәнгәч, ул әлбәттә тагын да дәрт өсти, тагын да башка күнегүләр өстендә эшләргә. Хәзер спорттан яңадан җырга күчеп, Илнарның Ишек дигән спектакльдә Җилфер дигән җырын тыңлап китик әле. Илнар, син мин шушы җырың белән күрдем сине беренче тапкыр интернеттан. Һәм шушы җыр ничектер син танытты кебек, име күбрәк, ничектер шушы җыр белән килеп чыктың кебек. Аңа хәтле җырлаган атылгансың белән җырлар. Ничектер менә бу җыр. Аңа тәкимдә җырлар яздырдым, җырлар өйрәндем, сәхифәгә урнаштырып бардым. Ләкин инде бу җырны күрәсең, күргәннәр ошатканнадыр. Һәм инде аның белән актив рәвештә Facebook социаль шелтәрендә бүлешә башладылар. Сезнең Инстаграмыгызда Фирдус Самаевның Гомер үтә дигән җырны уйнарга өйрәтә торган мастер-класс бар. Элвин Гринның җырны уйнарга өйрәтегез әле. Элвин Гринның җырына килгәндә, Уфтанма җырына видео киңәшмә бар.
Аны ул йөкләнгән. Әлбәттә, ул кадәр үк сыйфатта түгелдер, анда ул кыскача рәвештә төшерелгән. Ләкин ул видеозма бар. Әйдә шул уфтама алайса йөкләнгән дә булгач кыска гына уйнап китә аласыңмы уфтаманы алайса без тыңлап китик. Инде интернеттан карап инде ул бер әйбер әмма син үзең килгәч инде хәзер сорау биргәч шулай Сезгә аңлатып барыйммы аккордларын? Иң элегенде аккордларын карап китәргә кирәк. Нинди аккордлар һәм нинди чиратталар уйнала. Бу җирендә башлана АМ аккордыннан. Күрсәңдә уфтаныма. Димәк, аккордларның чиратлыгы АМ аккорды, F, язып барасызмы? С, Г. Шундый чиратта уйнала менә. Уфтаныма гомерләр яз кебек үтәде. Шалын чәчен күрсәңдә уфтаныма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Син җырлаган вакытта шундай бер мин шуны тынычланып калам ничектер белмим. Синең тавышың менә белмим беркемнекенә дә охшамаган. Зур рәхмәт. Ничек әле син шул кадәр минемчә хәзерге вакытта бик каты популяр булган җырчыларга караганда да син популяррак булырга тиеш мондый тавышың белән. Ну ул турда без алга таба сөйләшербез әле. Хәзер синең җырларыңны төрле кешеләргә тыңлаткан идем мин. Хәзер фикерләр тыңлап китик. Шымыт шәшәгенең изләре хәтерләтә язгы кичләре. Бу җыр элеккеге җыр булганга күрә шундый рәхәт хисләр тудыра. Кич, авыл урамы, шундый яшьлек вакыты. Шымыт шәшәгенең изләре. Ой, шундый матур җыр. Бу безнең бала чактагы җыр. Зөфәр абый Хайретдиновның. Ну, мен моны бу җырны ишеткәнем юк иде, гитарага уйнап җырлаган кешене. Бу тавыш мин күңелемә хуш килде. Моны тыңлыйсы килә. Тавышы да бик матур, бик ягымлы. Кайтсын иде шул чак әйләнмә. Бу варианты күбрәк тә ошый әле миңа, нишләптер. Ничектер хислерәк башкара ул аны. Башка җырчыдан аерылып тора теге бит үзең күрмәсәң дә уже менә хәзер мин атып алдым, мин моны ишеткәчтен хәзер уже таныячакмын. Мин далага чыгып киттем. Җилләр белән уйнап җырым. Шундый матур тавышы, баллы тавышы, тыңларга рәхәт. Менә элеккеге җырлар булганга бик аңа туры килә, элеккеге җырларны башкарырга. Мин гитараны бик яратам икән, хәзер менә аңлыйм. Менә бу иске җырларны да шундый гитарасына тыңлап утыру үзе бер икенче төрле дөнья. Илнар, безнең шундый гореф-гадәт бар, безнең Инстаграмга сораулар җибәрәләр килгән кунакларга, һәм без аларны калептә инде ул сорауларны җиткерәбез. Димәк, беренче сорау, Илнар, хәзер сине нәрсә борчый? Нәкъ әлеге вакыттамы? Әйдә шулай дик. Нәрсәдер борчый дип әйтә алмыйм һич кенә дә. Барысы да яхшы, барысы да Аллага шөкер. Шулай сиңа рәхәт барысы да сиңа яхшы утырырга. булгачтын. Шәп. Киләсе сорау, популяр буласың киләме? Интернетта сиңа язылучыларны ничек җыя алдың дип кызыксыналар. Язучыларга килгәндә, алар инде әкренләп, ипләп кенә Алар үзләре сиңа язлалар. Алар үзләре Син ничектер языла. махсус җыйдырмадың. Хәзер бит шул. Махсус җыйдыруның бик мәгънәсе дә юк. Чөнки алар махсус рәвештә җыелса, алар шул ук Махсус рәвештә юкка чыга. кызылык белән юкка чыгалар. Монда инде әгәр дә инде
Менә эш алып барсаң, шуның өстендә атлаган сайын видеоязмалар төшереп, аның сыйфаты өстендә эшләсәң, әгәр ул кешегә ошаса, ул инде тагында карарга теләк белән язылырга мөмкин. Менә популяр буласың килми дигән сорау булды, име? Популярлыкка килгәндә, Нәрсә ул синең өчен популярлык менә? Буласың киләме, популяр буласың киләме? Популяр булу ул нинди яхшы ягы бар, ул үзеңнең яраткан эшең белән шөгыльләнеп, менә тамашачы алдында чыгып, үзеңнең иҗатың белән бүлешергә мөмкинлек бирә ала. Менә шул ягы. Ул яктан булса, мин риза популяр булырга дигәнем каршы түгел. Син төрле каверлар ясыйсың инде, төрле җырларны үзеңчә башкарасың име? Хәзер менә төрле җырлар, төрле башкаручыларның җырларын яздым, шундый бирем сиңа. Хәзер кайсысы чыга? Син үзең сайлап аласың. Шуны безгә башкарып китә алырсың микән? Үзеңчә яңгыратсаң иде безгә ул җырларны. Илнар, менә монда бу тартмада төрле башкаручылар, төрле җырлар. Син безгә шуларны үзеңчә яңгыратып күрсәтсәң иде. Карыйк әле. Карыйк әле. Карамыйча гына ал әле. Әйтә бер эшне. Башта беренче. Безгә дә әйтерсең. Шат Төхвәтуллин, онытырга мине тырышма. Онытырга мине тырышма, саф хисләрең белән алышма. Гомер буе яшәрбез сагышта, әлегә соң түгел ялгышма. Онытырга мине тырышма, saf хисләрең белән алышма. Гомер буе яшәрбез сагышта, әлегә соң түгел ялгышма. Алга таба кем шигырь икән анда? Раяз Фасыхов, син булмасаң. Син булмас. Син булмасаң, белмәс идем бу тормышның шатлыкларын. Син булганга мин канатлы сөйгән ярым. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең түрләрендә. Шундый бормалары. Моны син туктатмыйбыз инде без хәзер. Ах, кем? Michael Jackson, You're Not Alone. Ярый. Another day is gone, I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. I never say goodbye. Someone tell me why did you have to go? You leave my world so cold. Every day I sit and ask myself, why did love slip away? Something whisper in my ear and say, but you are not alone. Tamam, bro, ne haber ki alayık? Kıskanalım. Zileyluk. Ne bit? Michael Jackson'dan sonra Zileyluk. Süyal gana sal
şata bağanağa yaprak tüslü sarı yüzlerin kızganmış ya köngülüm şaday alınmay zilayluk. Сез балачакта кем булырга хыялланган идегез һәм мәктәптә иң яратып укыган дәресегез нинди? Мин хәтерлим, сыйныфташларым белән башлангыч сыйныфларда без барыбыз да милиционер булырга хыяллана идек. Бөтенегез бергәме? Күбесе. Каян андый булды икән, нәрсәдән күреп булды икән ул? Ничә Белмим милиционер? нигә алай Андый булгандыр. сезнең авторитет кеше бар иде милиционер шундай. Ансында хәтерләмим, ләкин шундый теләк бар иде. Кашан үзгәрде ул теләк? Һәм ниндигә үзгәрде? Үзгәрде, инде үсә тора, ул фикерләр үзгәрә, һәм инде сәнгатькә, музыка белән шөгыльләнә башлагач, менә шул юнәлештә эшләргә теләк барга килде. Син хокук белеме дә аласың, име? Әле тагын. Шулай да моның кайсысы синең анысын ничек сайладың һәм кайсысы синең төп юлың була дип саныйсың? Кайсын төп ел була дип аны әйтеп булмыймы? Ләкин инде уку йортына керер алдыннан мин икесенә дә әзерләндем. Башта берсенә кердем, һәм инде ахырдан икенчесенә кердем. Шуңа күрә инде икесендә бер юлы алып барырга туры килә. Кай вакыт уңайсыз да була. Ләкин инде алла берсә файдасын күрергә. Ясын, име? Тырыш булгач барса кирәк була, бирәк тә хокук белеме. Яраткан фәннәр арасында мин айрыша әйтеп китәсем килә, ул инглиз теле, тарих, җәмгыять һәм татар теле. Тарих җәмгыять ни өчен тарих укытучыгыз булды, ни өчен тарих белән кызыксың? Мин һәрвакыт ярата идем, анда өйгә эшләр бирелә иде, менә ниндидер темага карата әзерләп, шуны чыгып сөйләргә кирәк була иде. Миңа ул кызыклы иде, мин инде элекке вакытларда булган вакыйгаларны укып, нирә эше булганын Шул сән кызык идеме? Кайсы шыр бирәктә истә калды, кайсы шыры тарихлардан, кадрихтан, кайсы шырына хәискә төшә, бирәктә күңелгә кереп калганы. Миңа мәсәлән шәхсән үземә, миңа 5-6 класстагы бер о заман тарихы бар иде бит. Аны безнең укытучысы бик кызык укытты, безнең математика укытучысы укытты. Без уеннар уйнап, шул вакытларны хәтта уенда күрсәтеп, театральләштерелгән итеп шул заманда. Шуңа күрә бик кызык булып истә калды миңа шул борынгы заман тарихлары. Мин инде хәтерлим, яхшы менә империя вакытларын үткәнен, анда нирә эшле яшәш булган, нинди вакыйгалар булган, моны хәтергә кереп калган. Сезнең сольный концерт кайчан була? Ул хакта хыялланасызмы? Кайчан барабыз синең концертка илне? Концерт үз концертын кую турында һәр җырчы да хыяллана, һәр җырчы да уйлый. Ләкин бу турыда ниндидер алдан төгәл сүзләр әйтеп булмый, кайчан буласын. Һәм ул бик катлаулы эш таләп итә. Мин инде ышанып калам, Алла берсә киләчәктә сезнең белән барыгыз белән дә концерт залларында күрешербез дип. Минемчә сиңа тагын менә үз репертуарыңны булдыра ки яңа җырлар ничектер сиңа кирәк. Менә синең өчен генә атап язылган минемчә җырлар тагын. Килешәм, бу сүзләр белән килешәм. Аннан соң сольный концерт. Яңа җырлар белән. Без җырлар концерт турында сөйләштек инде. Хәзер менә башында әйтеп киткән идем, урам гимнастикасы белән. Урам гимнастикасы дөрес әйтәм битме? Шулай шөгыльләнә Илнар. Аны теге булай карап торыш башта әйтмисең дә шундый романтичный, шундый бер җегет дип беләсең. Ал шул хәдәр спортта минем исем китте инде төшергән вакытта менә сез дә карап китегез әле хәзер.
Минем әтием классик көрәш бойынша спорт белгеченә кандидат. Һәм инде ул футбол, волейбол, спорт уеннарын яратып, уни шөгыльләнә. Нинди генә тыгыз эштә эшләвенә карамастан, ул һәр вакыт спорт белән шөгыльләнергә Вакыт таптымы? күнегергә вакыт тапты. Һәм мин моны күреп, аның кебек булырга тырыштым. Урам гимнастикасына килгәндә, Михаил Бартовның видеоязмаларына юлыктым. Ул менә шул спорт гимнастикасындагы булган күнегүләрне башкара иде. Чөнки без үзебезнең арада эшләгән күнегүләр алар шикле күләмдә иде. Безнең өчен турникта әйләнү ул ниндидер күз алдына китерә алмаслык әйбер булып тоела иде. Менә шул видеоязмага юлыккач, миндә кызыксыну уянды һәм мин үзем дә шул күнегүләрне эшләргә мөмкин булганына сынады. Хәзер килгән монда да күрәсе килә инде берәр нәрсә, Илнар, нәрсә күрәтәсең безгә хәзер? Иде, эшләп карыйк. Илнар, искиткеч. Син үзең әйтәсең, мин әле моны тиешенчә эшләп башкармадым дисең, әмма минемчә бу безнең өчен инде бу тиешеннән артыгы белән булды. Рәхмәт. Исем китеп карап утырды. Махсус туклану режимы бармы сезнең дип сорыйлар. Илнар. Кемне нәрсә борчуын? Махсус туклану мин катгый рәвештә ниндидер диета тотмыйм. Мин инде үзебез җитештергән ризыкны ашыйм. Әйтәләр бит, мускулларны ныгытыр өчен кеше бит ниндидер нәрсәдер куллана, сатып ала махсус ниндидер азык. Минем өчен максат ул мускул күләмен арттыру түгел. Минем өчен мөһим тәннең мөмкинлекләрен арттыру. Аның өчен мускулның күләмен арттырмасаң да, ул мөмкинлекләргә ирешеп булаймы? Мускулның күләме ул кадәр артмаска да мөмкин, ләкин мускулның сыйфаты арттырсаң, менә шул вакытта яхшы була. Киләсе сорау, йөрәге бушмы икән, нинди кызлар ошый дип сорыйлар. Әйдә, санап кит сыйфатларын. Шулай да кар белән генә, шундыйрак булсын дигән шундыйрак. Иң элек әдәпле, тәрбияле, сабыр. Шул сыйфатлар минем өчен мөһим. Инде бушмы дигәндә, әлеге вакытта йөргән кыз юк. Сез урманда яши алыр идегезме? Шәһәр арытамы? Мин үзем авыл баласы буларак, мин инде табигатьне яратам. Безнең авылыбызда урман арасында дисәң була, чөнки безнең бакчага чыксаң, күз алдында урман тора. Шуңа күрә минем өчен ул табигать якын. Инде шәһәргә килгәч, мин бик узак вакыт тора алмыйм. Бераз тынгысызлык, ашыгу ул бераз баса. Хәзер Илнарның тагын бер синең өчен дигән җырын тыңлап китик әле. Ялыга тугайлар синең өчен, кырлар тургайлар синең өчен, җир һәм йолдызлар синең өчен, сөюең калсын Гитарадан кала тагын нинди музыкаль коралда уйнарга теләр идегез? Әлеге вакытта мин баянда уйнарга өйрәнәм. Өйрәнәсең? Аның өстендә эшлим. Шулай фортепианода бераз уйныйм. Һәм инде мин теләр идем барабанда уйнарга өйрәнергә. Ә менә үзеңне 5 елдан соң кайда һәм ниндирәк итеп күз алдына китерәсең инде? Күз алдына китереп... Һәм гомумән ничек күз алдына китереп утырмыйсың инде, әлбәттә, аңлашыла. Әмма нәрсә телисең? Ничек менә күрәсең килә үзеңне 5 елдан соң? Бәлки нинди
Куядыр буласын кимедер бәлки, әмма куядыр барбыр ничектер уйлыйсың бит инде, шулайрак. Беләсең, киләчәк турында һәр кеше уйлана. Ләкин безнең киләчәгебез безнең бүгенге эшләгән эшләребезгә нигезләнеп төзелә, корыла. Барбыр менә бу җыр, музыка дигәне барбыр без син ничектер син уйлыйсыңмы менә шулай ничектер күбрәк сәхнәләрдә йөреп үзеңнең шулай концертларыңны оештырып 5 елдан соң Ул турыда әлбәттә уйлыйм, һәм ул андый теләк бармы? Бәлки кайсы кешегә бәлки кирәкмидер дә бәлки ул чынлапта. Ул турыда уйлыйм, инде тамашачы алдында чыгыш ясап, тамашачы белән аралашып йөрү ул үзе бер бәхет. Менә нәрсәне карап торам да, синең ничектер тәнеңдә камил, һәм син шуны камилләштерергә тырышасың үзең. Аннан соң синең янында булай синең җырлаганыңны тыңлагач күңелгә рәхәт була. Һәм гомумән дә бу спортка да ничектер синнән күреп, син әтидән күреп өйрәндем дидең бит. Ничектер бары бер менә кеше матур булырга тиеш бит ул, ничектер ул менә матур да була андый кеше спорт белән шөгыльләнгәч. Сиңа карап, ничектер менә шуңа омтыла башлыйсың сиңа карап. Мин дә рәхмәтемне белдерәсем килә чакырганыгыз өчен. Һәммәгезгә дә җитди, төпле сорауларыгыз өчен. Һәм инде барыгызга да уңышлар теләп калам. Һәр башлаган эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Һәм менә Илнар кебек һәр башлаган эшне аны максат итеп куеп, ничектер аңа ирешергә иде яртыла туктап калмыйча дип бүгенге калеп тапшыруын тәмамлыйбыз. Сау булыгыз. Күренме? Юк, ахыры кайтып киткән ахыры. Әйдә алайса, спорттан сәнгатькә күчик. Әйдә инде. Үттәвайлар күптән зәйләр, суларында йөз алмыйм. Эй, Урсалда карлар яуган, барам инде күз алмыйм.